Исәнмесез, жимға күн яңалыклары белән бүген сезне мин Роза Хабибуллин таныштырам. Алга таба кайбер темалар турында. Бүген КАМАЗ акционерлары еллык нәтиҗәләр буенча җыелыш үткәрде. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. 70-нче еллар сызымыннан карап кулдан ясалган самолетлар, балалар техник иҗат үзәгендә каникулларда да укучылар өзелми. Көрәш кызганнан кыза бара, Чаллы ТВ телеканалын караучылар үз Сабанты гүзәлен сайлый. Двигательләр заводында яңа җыю линиясе, электробусларны сынау һәм башкалар. Бүген КАМАЗ акционерлык җәмгыятендә акционерлар җыелышы узды. Биредә узган елган нәтиҗәләр чыгардылар, киләчәккә планнар билгеләделәр. Узган ел нәтиҗәләре буенча КАМАЗ үзенең позицияларын ныгыткан. Чиста керем 656 миллион сумны тәшкил итә. Шуның 297 миллионы акционерларга дивидендлар түләргә тотылачак. Җитештерү өлкәсендә күрсәткечләр югары, проблемалар да бар. Срок размещения заказов на поставку комплектующих из Штутгарта 6 месяцев. Соответственно, мы не можем себе сегодня позволить очень быстро увеличить объем в премиум сегменте и не считаем это необходимым. Поэтому мы начали терять в какой-то степени долю, но тем не менее мы идем с хорошим плюсом относительно уровня прошлого года. Тиздән пилотсыз автобуслар кулланылышка керәчәк, бәлки инде киләсе елга Казанда футбол буенча дөнья чемпионатында электробусларны сынап карарлар. В том, что беспилотные автомобили должны появиться, и было бы неплохо. То, что электробусы должны быть, мы с Сергеем Анатольевичем договорились, я уверен, что это будет. Но какой-то, наверное, замкнутый маршрут, мы постараемся это сделать. КАМАЗда яңа проектлар җитәрлек, әмма максатлары бер – базарга көндәшләрдән яхшырак продукция җитештерү. Быел завод 36 мең йөк машинасын җитештерү планын куя. Шул ук вакытта эшчеләр санында саклап калырга телиләр. Бүген КАМАЗда 48 мең кеше хезмәт куя. Иң тырышларын Рөстәм Миңнеханов бүләкләде. Гүзәл Шигапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда тагын бер гипермаркет, күпкатлы парковка һәм моторлык үзәге ачылырга мөмкин. Бу хакта шәһәр төзелеше советының чираттагы утырышында хәбәр ителде. Комиссия 2 проектны хуплады, аның берсе Лента гипермаркеты, Кибетне Зәп бистәсендәге бушлыкта элекеге ПТП территориясендә төзергә җыйналар. Төзелешкә 9 ай вакыт каралган. Икенче проект бераз булса да шәһәрнең иң четерекле мәсьәләсен хәл итәчәк. 33-нче микрорайонда 99 урынлык парковка төзелергә тиеш. Ул 3 катлы булачак, 7дә 15 йортында моторлык салоны ачуны комиссия хупламады, чөнки анда яшәүче халык риза түгел. Балалар техник үзәгендә капиталь ремонт тәмам. Укучылар каникул беткәнендә көтеп тормыйча, бүген төзекләндерү эшләренә бәя бирергә килде. Күбесе эш җиһазларын һәм җайламаларны сагынып килгән, ә кемдер әле бу атнада гына ярышларда җиңү яулаган, дипломнары белән мактанырга теләгән. Авиамодельләштерү кабинетына керсәң, каникуллар беткән дип уйларсың. Егетләр әле бу атнада гына Чистай шәһәрендә узган ярышларда үзләре ясаган самолетлары белән җиңү яулаган. 20 июня 2017 года мы поехали на республиканские соревнования по авиамодельному спорту. У нас самолеты сделаны вручную. Сделаны у нас по старым чертежам 70-х годов где-то. И они очень хорошо летали у нас. Кайчандыр алар да иритеп ябыштырырга гына өйрәнгәннәр, хәзер инде укучылар аларына зур максатлар куя. Кубик соберу полностью, и будет вот такой вот кубик большой. В будущем я бы хотел собрать свою какую-нибудь машину новую, чтобы ни у кого такой не было больше. Укучылар югары төгәллеккә ия 3D принтерларда эшли. Мондый җайланмалар кайбер уку йортларында да юк. Балалар инженер академиясе программасы 4 елга исәпләнгән, әмма балалар үзләре теләгән теләсән инде юнәлешне сайлый ала. На 4-м году обучения они полностью будут изучать чертежные программы AutoCAD, Compass, Coral Drive, будут работать с лазерным станком, 3D-фрезерным станком, будут изучать 3D-принтер и 3D-сканирование. В конце обучения им будет выдаваться специальный сертификат о том, что они прошли данный курс обучения. Үзәктә укучылар уку йортларына кергәндә дә өстенлекләргә ия. Мисал өчен Антон Доха шәһәрендәге халыкара олимпиадада җиңгән, хәзер Мәскәүдәге Ломоносов исемендәге университетка укырга кергән. Помогло при логическое мышление. В целом, благодаря технике смог решать логически сложные задачи. Техника помогла в целом в жизни. Хәзер үзәктә белем алу тагы да уңайлырак. Быел бирдә капиталь ремонт ясалган. Капиталь ремонт барышында балаларның куркынычсызлыгы өчен бик күп эшләр эшләнде.
электропроводка системасын алыштырдык. Су белән һәм шук җылылык белән тәэмин итү системасы алыштырылды. Һәм пожар сигнализация и видео күзәтү системалары яңадан эшләнде. Шулай ук диварларны, түшәмнәрне, тәрәзәләрне яңартканнар, бина инде яңа уку елына балаларны кабул итәргә әзер. Сүз уңаеннан биредә белемне бушлай бирәләр. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Көн сайын безнең хәбәрчеләребез Сабантуй гүзәле бәйгесенең серләрен шише. Тамашачылар сайлаган гүзәл кызның исемен белергә нәкъ бер атна вакыт калды. Чаллы ТВ телеканалын караучылар Сабантуй гүзәлен сайлауны дәвам итә. Моның өчен редакциянең WhatsApp номерына ошаган кызның исем-фамилиясын күрсәтеп, SMS хат җибәрергә кирәк. Алина Абдрафыкова узган елда Сабантуй гүзәле бәйгесе турында мәкалә язган. Инде шул вакытта ук үзендә дә катнашырга теләк уянган. Мәктәпне быел гына тәмамлаган, киләчәктә актриса буласы килә ди. Сәхнәдә чыгыш ясаганым бар, музыка мәктәбен бетердем, театр мәктәбен бетердем, шуңа күрә тәҗрибәм бар. Киләчәктә мин үземне театр өлкәсендә күрәм, я җыр, әлбәттә инде журналистика өлкәсендә калдырмаска иде. Лиана Бәдретдинова да мәктәпне быел гына тәмамлаган, Круглое поле поселогында яши. Мөстәкыйль рәвештә япон мәдәниятын һәм телен өйрәнә. Япониягә сәяхәт кылу турында хыяллана. Киләчәктә Алина белән бер үк факультетта укуы да бик мөмкин. Хәзер мин театранага керергә уйлыйм һәм япон теле белән шөгыльләнәм. Аның культурасын, телен өйрәнәм. Быел Чаллы ТВ тамашачылары да Сабантуй гүзәлен сайлый ала. Ошаган кыз өчен телекомпанияның WhatsApp номерына хат юлларга кирәк. Җиңүчене 29 июньдә бүләклибез. Хат язганда кызларның исемен һәм фамилиясын күрсәтергә кирәк. Тавыш бирү кичке 7-дән 8 яртыга кадәр дәвам итә. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Иртәгә Рамазан аеның соңгы көне сәхәр ашау 0 сәгать 46 минутта тәмамлана, авыз ачу 20 сәгать 19 минутта. Шәһәрдәшләребез ай дәвамында игелекле эшләр башкардылар, ураза тоттылар. Бу гыйбадәттән безнең редакция хезмәткәрләре дә читтә калмады. Күбебезнең эш көне озын һәм тынгысыз, кичен дә, ялларда да эшләргә туры килә. Шуңа да карамастан шәһәрдәшләребез уразаларына хилафлык китермәде. Аллаға шүкір, ураза тоту быйыл ауыр булмады. И эш гади тормыш рәвешен алып бардык. Спорт белән шөгыльләнеп булмады. Мин гади тормышта спорт белән дә шөгыльләнәм. Ураза тоту быйыл, Аллаға шүкір, яхшы булды. Һава торышы тоже әйбәт булды. Менә салкынлап булды. Бик яхшы. Бик авыр булмады. Шушы ураза вакытларында мин иртәдән кичкә хәтле эшләдем. Ләкин кич белән кайтып ифтарларга кергәндә чыкканда шундый күңелем күтәренке булды. Әле оныгым туды, оныгымны төне буе карадым, эшкә килдем. Шуның хәтле ышынып, күңел күтәренкелеге, тынычлыгы белән мин ураза тотарга тырыштым быел. Иртәгә кояш баюга Рамазан ае төгәлләнә. Якшәмбе 25 июньдә бөтен дөнья мөселманнары ураза гаетен бәйрәм итәчәк. Гает намазы Чаллының барлык мәчетләрендә иртәнге сәгать 7-дә башлана. Мөхтәрәм гаез кардәшләрем, инде әлхәмдүлилләһ менә ураза ае тәмам. Иртәгә Аллаһ насыйп итсә инде безнең Чаллы шәһәрендә барлык мәчетләрендә иртәнге сәгать 7-дә бәйрәм вагызы белән шушы гает бәйрәмебез башланып китә. Аллаһ насыйп итсә сезләрне барыгызны да шушы гает намазына көтеп калабыз. Инде уразалар кабул булсын дисәк, инде шушы гает намазына тикле фитра садакаларын биреп бетерү ваҗиб. Әлхәмдүлилләһ без шулай инде балаларны, аныкларны Нур Ихлас мәчетенә сәгать 10-да балалар бәйрәменә, гает бәйрәменә чакырып калабыз. Аллаһ теләтекне уразаларыгызны кабул итсә иде. Исегезгә төшерәбез, гает намазына кадәр фитр садакасы бирелә. Татарстан Диния нәзарәте быел аның минималь күләмен 100 сум итеп билгеләде. Матди хәле яхшы булган кешеләр өчен 600 сум. Бу садака ураза гаете алдыннан ярлыларны сөендерү өчен бирелә. Гает бәйрәме якшәмбе 25 июньдә була. Ә бүгенге мин сезнең белән саубулашам, алдагы елларыгыз файдалы үтсен, сау булыгыз. С 22 по 30 июня состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания, отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Мы не играем в кошки-мышки. Авто-1 – это всерьез и надолго. Любая модель, комплектация и цвет. Выбирай надежный автоцентр. Авто-1.